Зәңгәр экрандар янына 55 яшьлек күркәм гомер байрамын билдәләүсе Рәйфә Әхмәдулла кызын сакырабыз. Бөтә тирә-як әкият дөньяһылай мөгъҗизәгә, аклыкка һәм сафлыкка төренгән мәлдә Күгәрсен районының иң матур авылдарының береһе Муса авылында туып үскән, әлеге вакытта Морак авылында гомер итүсе кадерле әсәебез, кайнабыз, бәйемебез, һөекле өләсәебез Насырова Рәйфә Әхмәдулла кызы үзенең гомер байрамын 55 яшьлек юбилеен каршылай. Кадерлебез 1965 елдың 3 гыйнварында Әхмәдулла һәм Нәгыймә Исхаковтарның ишле гаиләһендә 5нче бала булып дөньяга аваз сала. Акыллы, уңган, тәрбияле бала булып үсә ул. 1982 елда Морак авылының 2нче ханлы мәктәбен уңышлы тамамлагач, әсәебез Ырымбур медицина училищеһына укырга керә. Шәфкать туташы һөнәрен үзләштереп, үзен медицина өлкәһенә багышлай һәм бына инде 30 елдан артык үзенең хайлаган эшенә тугры калып, Морак Үзәк район дәваханаһында эшләп йөри. Безгә 2 балага гомер биреп, лаеклы тәрбияләп, олы тормыш юлына сыгарды әсәебез. Без һиңә барыгыз өчен дә бик рәхмәтлебез. Кадерле Газиз әсәкәебез, һине 55 яшең, матур байрамың менән кайнар котлайбыз. Һиңә гомернең иң озынын, бәхеттең иң зурын, шатлыктарның иң олыһын юлайбыз. Якты ал таңдар, зәңгәр күктәр һинең күңелеңдә һәр сак яктыртһын, балкытып торһын. Тормыш авырлыктарына бирешмәй, сабыр булып, һәр аткан таңга, яуган кардарга, килгән язларга, аккан һыуларга хукланып, үткән гомергә үкенмәй, балаларыңдың изгелеген күреп, әлегеләй изге күңелле, алсак йөзле булып, озын-озак бәхетле гомер кисерергә язһын. Һин булганда дөньябыз ямьле, яньле, һинең фатихаң менән адымдарыбыз ышаныслы, бәхетебез тулы, уйдарыбыз якты. Ходай үзеңде сәламәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслыгынан айырмаһын әсәй. Без һине бик нык яратабыз. Рәхмәт әсәй, һиңә мең рәхмәт, бар нәмәгә булдың түземле, сәламәт бул, кайгылар һис күрмә, Ходай олылаһын үзеңдә. Безнең өчен мәңге кадерле һин, Ходай кушһын бергә яшәргә. Ер йөзендә күпме кеше яшәй, иң якыны безгә һин генә. Куаныстар шишмә булып акһын, күтәренке булһын күңелең, именлектә безнең менән бергә үтһен гөрләп һинең гомерең. Иң изге теләктәр менән кызың Гөлназ, улың Айнур, кияүең Илдар, киленең Фәнүзә, ияндәрең Айгиз һәм Амелия, Салават калаһы, Морак авылы. Хөрмәтле Рәйфә Әхмәдулла кызы, бына ошындай истәлекле котлау сәламе юллайдар якындарыгыз һәм моңлы йыр тапшыруыбызды һорайдар. Рәхим итеп тыңлагыз. Мизгелләрне сагынып көтәбез, гомерләр сизелми үтә, йөрәкләрне әрнетеп бетеп, кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганчы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулганчы. Тәкъдирләр язылган маңгайга, урап үтеп булмый язмышына. Бәхет өчен җиргә туганыбыз, гөлгә күмәр өчен тормышына. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганчы. Якты дөньялардан кем туйган,
ешет Құдай ізлер толған үшін. Барыр юлыбыз yoқты болсын, бітмәсін дүния мәшәқәті. Исән сау болғанда туғаннар, яшәүләрнең шунда рәхәте. Yoқты дүнияларға бір туғаш, яшәргә иде туйған үшін. Yoқты дүниялардан кім туйған, яшет Құдай ізлер толған үшін. Yoқты дүнияларға бір туғаш, яшәргә иде туйған үшін. Yoқты дүниялардан кім туйған, яшет Құдай ізлер толған үшін. Yoқты дүниялардан кім туйған, яшет Құдай ізлер толған үшін.